Мин сезгә Түбән Новгород өлкәсе татарларының костюмнарын тәкъдим итәм. Без аларны Мәскәү татарлары да дип атыйбыз. Чөнки Түбән Новгород белән Мәскәү өлкәсе янәшә урнашкан һәм анда бик күп санда татарлар яши. Бу костюм фольклорчылар тарафыннан Түбән Новгород өлкәсеннән дә, Мәскәү өлкәсеннән дә бик күп формалар табып эшләнгән. Костюмга иң хас нәрсә кырама техника. Менә ул биредәге ирләр костюмында да, хатын-кызлар киемендә дә ачык күренә. Мәгәен бу костюмның башка юнәлешләрдән һәм башка этник төркемләреннән иң якты аермасы шулдыр. Нигездә костюм җитен тугмадан эшләнә. Менә монда безнең җитен ачык тәкъдим ителгән. Һәм костюмда зур баш киеме бар. Хәзер мин сезгә аны күрсәтә алам. Ул зур, менә шундый чуклы, матур итеп башны каплап тора. Безнең барлык костюмнар һәр вакыт баш киемнәре белән тегелә. Бу мәҗбүри. Менә бу Түбән Новгород татарлары костюмнарының бер юнәлеше. Әлбәттә, анда башка юнәлешләр һәм формалар да бар. Чөнки Түбән Новгород өлкәсенең костюмнары Мәскәүнекеннән аерылырга да мөмкин. Бу безнең фольклорчылар һәм этнографлар тарафыннан тәкъдим ителгән сәхнә костюмы. Нижгар татарлары биюеннән бер изек. Хәзер биюгә игътибар итик. Биредә бик матур парлы хәрәкәтләр. Куллар шулай ук киң алына. Хәрәкәтләрнең киң формасын кулланабыз. Һичшиксез, монда да татар һәм рус фольклорының үзара бәйләнеше күзәтелә. Нижгар өлкәсе гаять зур рус өлкәсе булып санала. Һәм анда яшәүче татарларга мәгәен рус мәдәниятенең үзара йогынтысы булгандыр. Әлбәттә, бу безнең бию фрагментында да чагыла. Вакыты пырдап сугу хәрәкәтләре бу номерда ачык күренә. Рәхмәт.